Бисмилла. Әлхәмдүлилләһ, салату вассаламу аля расулилләһ. Тагын бер мәртәбә, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Ахирәт дәресләре. Бүген безнең җәннәт, шулаймы? Бигрәк яратабыз инде җәннәтне. Һәм э, җәннәт турында булган дәресебезнең ахырында без калдык җәннәткә соңгы керәчәк кеше турында, ягъни э, иң күп гөнаһлы булган, иң гөнаһлы булган мөселман. Ничек Аллаһ Тәгалә аны гафу итәчәк, күпмедер газаплаганнан соң һәм җәннәткә чыгарачак. Ничек инде ул уттан чыга, ни хәлдә һәм ничек итеп җәннәткә якыная, бер агач, икенче агач, шулай бит? Ничек итеп э, кереп карап кына торыйм әле дип тә сорый, вәгъдәләрен оныта, шулай иттереп Аллаһ Тәгалә аны инде иҗмахка кертә. Һәм оҗмахка кергәннән соң берничә риваяттә берничә төрле килә инде, нәрсә дип, шуларның берсендә инде Аллаһ Тәгалә әйтә, сиңа бер җир кадәр һәм тагын шуның кадәр дип килә, тагын ун мәртәбә дип тә килә. Шулай ук инде ни телисең, шуны сора дигәч, ул санап-санап китә. Ул хәдистә бар. Аллаһ Тәгалә туктатып, туктале син моны сорамадың әле, моны сорамадың әле дип, аның сүзе бетә, сорар әйберсе бетә, хыялы бетә. Аллаһ Тәгалә әйтә, мин сиңа тагын шуның кадәр бирәм дип әйтә, шулай бит? Ягъни күпме сорасаң, тагын ике тапкыр арттырып бирәм дип. Менә шулай э, шундый нигъмәткә ирешә җәннәтнең иң түбән дәрәҗәдәге кешесе һәм монда инде җәннәтнең иң югары дәрәҗәдәге кешеләре. Нинди нигъмәтләрдә булалар? Э, нинди рәхәтләрдә яшиләр? Ансын э, бер кеше дә үзенең башына да китерә алмый, төшендә дә күрә алмый. Ул инде Аллаһ Тәгаләнең бөек рәхмәтедер. Э, алга таба барабыз. Җәннәткә кыямәт көненә кадәр керүчеләр турында. Иң беренче җәннәткә кем керде? Пәйгамбәр саллаллаху алейһи җәннәткә керде, ләкин беренче түгел. Ул кыямәт көнендә беренче керәчәк. Әмма ләкин э, иң беренче җәннәткә кем керде? Беренче кеше керде, атабыз Адәм. Адәмнән алда кем керде? Юк. Шуңа күрә җәннәткә кереп чыкты була инде. Анда калмады. Җәннәттә бер никадәр вакыт иң беренче булып, иң беренче булган кеше Ул инде кешелекнең атасы Адәм галәйһиссәлам. Беләбез, Аллаһ Тәгалә атабыз Адәмне юктан бар кылганнан соң, аны бу дөньяга түгел, бәлки оҗмах бакчаларына урнаштырды. Һәм бу хакта бик күп аятлар бар, хәдисләр бар. Шуларның берсе Бакара сүрәсе 35 нче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва кулна я Адам ускун анта Вә зәүҗүкәл җәннә. Һәм менә без ди, әйттек ди, әй Адәм дип, урнаш җәннәткә үзең һәм хатының. Димәк, Адәм белән Хава икесе дә җәннәттә булдылар, шулай бит? Вә кула минһа рагадан хайсу ши'тума. Һәм кайдан телисез, нинди җимеш, нинди җиләк, нинди су телисез, нинди нигъмәт телисез, шуларны туйганчы ашагыз, диде. Күпме телисез, шуның кадәр ашагыз, дип әйтте Аллаһ Тәгалә. Бакара сүрәсе 35 нче аят. Әл-А'раф 19. Ва я Адам ускун анта ва зауҗукал җанна. Әй Адам, диде Аллаһ Тәгалә. Үзең һәм хатының икегез дә җәннәттә яшәгез, урнашыгыз, фәкүлә мин хәйсу ши'түмә, һәм кайдан күпме теләсәгез ашагыз. Бернинди ни юк, лимит юк, бернинди чикләү юк, шулай бит инде, иллә мәгәр бер. Вәлә тәкраба һәзихи шәҗара. Ләкин менә бу агачка якын килмәгез дип Бөтен оҗмахтан бер агачны Аллаһ Тәгалә аерып, аңа якын да килмәскә кушты. Фәтәкүнә минәз-залимин. Әгәр дә мин тыйган агачка якынайсагыз, ашасагыз, сез залимнәрдән булырсыз, диде. Залим, ягъни э, гаделсез кешеләр була инде, шулай бит? Несправедливый, залим. Әл-Әгъраф 19. Беләбез, э, Аллаһ Тәгалә. инде алдан белде Адәмнең түзә алмавын, Адәмнең шушы чикне саклый алмавын белде, әлбәттә. Аллаһ Тәгалә, Аллаһ инде белүче, гафу итүче. Атабыз Адәм ул шушы тыюны саклый алмады. Һәм нишләде? Тыелган җимешне ашады. Аллаһ Тәгаләгә каршы чыкты. Һәм, әлбәттә инде, монда бик зур рольне башкарды кем? Шайтан. Шайтан, иблис башкарды. Чөнки моңа кадәр Аллаһы Тәгалә әле атабыз Адәмне җәннәткә урнаштырганчы, аңа анабыз Хаваны биргәнче, әле кешелек тарихында дип әйтәбезме инде, в истории мироздания, галәм тарихында бик мөһим вакыйга булды. Нинди вакыйга? Аллаһ Адәмне юктан бар итеп, фәрештәләргә аңа сәҗдә кылырга кушты. Бу инде галәм тарихында бу бик зур вакыйга. Зур вакыйга бу. Һәм бу вакыйга бик күп нәрсәләрне үзгәртте. Бик күп нәрсәләрне үзгәртте. Һәм менә шушы э, вакытта беләбез, э, Аллаһ Тәгалә бит инде атабыз Адәмгә гыйлем бирде. Аның гыйлеме фәрештәләрнекеннән өстен булып чыкты. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтте бит, э, фәрештәләр зарлангач, Раббым, нигә сиңа бу мәхлук Без сиңа җитмибезмени? Без сиңа бит гыйбадәт кылабыз, ә ул бит золымлык кылачак, кан түгәчәк дигәч, Аллаһ нәрсә диде? Инни әгъләму ма ла тәгъләмун диде. Мин сез белмәгәнне беләм диде. Димәк, бу кешедә, бу затта дип әйтәбез инде, була шундый бөек сыйфатлар, аны әле фәрештәләр белмиләр. Ягъни бу кешенең хаталары булса да, гөнаһлары булса да, бу зат адәм турында сүз бармый, ә гомумән кеше турында, шулай бит? Әйе, бу зат э, җир өстендә күпме бозыклык кылса да, ләкин бу затта Аллаһ нәрсә диде? Бар шундый әйбер, сез аны белмисез диде. Димәк, бу затта зур хәерлелек бар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә соңыннан дәлилләде моны. Фәрештәләр Аллаһ сораган гыйлемнәрне кабатлый алмады. Атабыз Адәм кабатлады, алар аңладылар. Адәм гыйлемдә, мәгърифәттә, ә гыйлем ул мәгърифәт, ул бит э, э, әйтик, ЕГЭ бирү өчен генә кирәкми. Ул бит э, математика, акча санарга гына кирәкми. Болары да мөһим. Иң беренче чиратта мәгърифәт кирәк Аллаһны танырга. Аллаһны танырга. Мәгърифәт ул үзе тану. Танудан килә. Шулай бит. Шуңа күрә э, Аллаһ әгәр дә тауфик, гыйлем бирсә адәмгә, адәм баласы, адәм Аллаһы Тәгаләне фәрештәләргә карый да тирәнрәк аңлый ала. Тирәнрәк таный ала. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сәҗдә кылыгыз диде. Ләкин җеннәрдән булган иблис сәҗдә кылмады. Тәкәбберләнде, масайды, көнләште, көнләште. Һәм нәрсә диде? Мин аннан хәерлерәк диде, син мине уттан яраттың, аны туфрактан диде. Һәм Аллаһ Тәгалә аны рәхмәтеннән сөрде. Сөрде. Менә монда бер генә э, минем инде тирән керәсем килми. Безнең тема ул түгел. Ләкин менә монда бер генә хикмәт әйбер әйтәсем килә. Нигә кирәк булды менә бу вакыйга? Нигә кирәк булды? Бу вакыйганың максатлары күп. Аллаһ бер генә бер әйберне дә тарихта тик томалга, максатсыз, мәгънәсез булдырмый. Аллаһы Тәгалә менә бу вакыйганы булдырды зур максатлар белән. Монда Адәмнең дә өстенлеген күрсәтергә кирәк иде. Шулай бит? Монда фәрештәләр дә түбәнчелек күрсәттеләр, чөнки Аллаһның иң яраткан бәндәләре пәйгамбәрләр. Шулай бит? Фәрештәләр пәйгамбәр булмады. Иң бөек зат пәйгамбәребез Мөхәммәд, ул фәрештә түгел. Аның дәрәҗәсе Җәбраилдән зур. Аның дәрәҗәсе э, гарыш күтәреп торган фәрештәләрдән зур. Ул кеше булды, иң бөек э, мәхлугы, шулай бит? Шуңа күрә шул максатларның берсе галимнәр әйтәләр, тәфсир галимнәре, Аллаһ бу вакыйганы булдырды иблиснең кем икәнен күрсәтү өчен. Нужно было выявить, хотя Аллаһ Тәгалә белә иде аның эчендә нәрсә бар икән, шулай бит? Һәм күрсәтергә, исбатларга иблиснең эчендә нәрсә булганын. Ул Аллаһ янында булырга тиеш түгел иде. Ул Аллаһ хозурында булырга тиеш түгел иде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә булдырды шундый сәбәп, Иблис эчен чыгарды. Һәм Аллаһның рәхмәтеннән нишләде? Сөрелде, куылды, ерагайтылды. Ә бу вакыйга белән монда бик күп үзенә 4-5 дәрес э, багышларга була, без аның турында сөйләшмим. Менә шулай иттереп, иң беренче җәннәттә булган э, кешеләр атабыз Адәм һәм анабыз Хава булды. Шулай бит инде. Һәм монда инде китерергә була Таһа сүрәсен 115, 123 нче аятлар. Аллаһ Тәгалә монда инде нәрсә ди? Без ди Адәм белән килешү төзедек ди. Җәннәттә бит инде килештек. Килеште Аллаһ Тәгалә, бу бөтен җимешләрне ашыйсыз, ләкин бысына тимисез дип. Шулай бит? Ләкин ул онытты. Фәнәсия онытты. Вәләм нәҗид ләһу азма һәм без анда ныклык күрмәдек ди. Ягъни ул йомшады ди, йомшарды ди шушы вакытта. Һәм э, аннан соң инде Аллаһ Тәгалә менә шушы вакыйганы әйтә, фәрештәләргә әмер бирдем сәҗдә кылырга. Адәмгә алар сәҗдә кылдылар ди, иблистән башка, чөнки ул тәкәбберләнде ди, баш тартты ди. Һәм без аны кисәттек ди. Кисәттек ди. Мы его предупреждали ди. Карагыз. Факульна я Адаму инна хаза адуун лак. Әй Адам, бу синең дошманың дип әйттек ди. Кемне тыңлады җәннәттә? Ә? Кемгә ышанды? Шайтанга ышанды. Ә Аллаһ нәрсә ди? Без аңа әйттек ди. Әй Адәм, бу синең дошманың ди. Вали зәүҗикә һәм синең хатыныңның дошманы ди. Фәлә юхриҗәннәкума минәл җәннә ди. Була, бу сезне ди, икегезне дә җәннәттән чыгармасын дип әйттем ди. Әгәр дә җәннәттән чыксаң, фәтәшка, бәхетсез булырсың дип әйттем ди. Аллаһ кисәткәнме алдан? Ә? Кисәткән. Э, иблисне тыңлама дигән. Иблис сине дә, хатыныңны да харап итәчәк дигән. Шулаймы? Э, кисәтү булды. Ләкин ә җәннәттә калсаң, диде, син бер кашан да ач булмассың, бер кашан да кибекмәссең, ди, бер кашан да эсседән дә, кызудан да интекмәссең, ди. Ләкин шайтан нишләде? Шайтан аңа пышылтый башлады. Вәсвәсә кылды. Фәвәсвәсә иләйһи шайтан. Шайтан аңа ди вәсвәсә кылды. Ул бит вәсвәсә бер килдең дә Сөйләдең дә киттең түгел. Бер килде, ике килде, өч килде, дүрт килде. Адәмгә рәхәт, адәм җәннәтнең җимешләрен ашый, тәмле. Адәм баласының сыйфаты, табигате, ул әгәр дә бер яхшылыкка өйрәнсә, яхшылыксыз яшисе килми. Шулаймы? Бер тәмле ашарга өйрәнгәч, бер матур киенергә өйрәнгәч, бер матур җирдә торгач, башка җирдә торасы килми. Һәм адәм баласына бер нигъмәт гел-гел-гел биреп торгач, аның нинди курку килеп туа күңелендә, шомлык. Бу нигъмәт китмәсен дип. Шулаймы? Шуңа күрә адәмнең, ә, иблиснең ашыгасы юк, ул бит кыямәткә кадәр вакыт сорады. Шулаймы? Һәм нәрсә? Ул аңа вәсвәсә кылды һәм әйтте: "Я Адәм, әй Адәм, һәл әдуллука аля шәҗәратил хульд ва мулкил ла ябла ди. Мин сиңа өйрәтимме ди? Мәңгелек агачны ди. Мәңгелек агачны ди һәм бетмәс байлыкны ди. Ягъни ничек иттереп китереп куйды? Менә бу агачның җимешен ашасаң, бу синең гарантия була, син оҗмахта мәңге каласың. Все бетте. Бу синең гарантия. Һәм нәрсә? Менә монда иблиснең э, вәсвәсәсе үтеп керде Адәмгә. Адәмнең курыкканы шул иде. Бер рәхәткә өйрәнгәч, мәсәлән, нигә э, патшаларны куялар, ала алмыйлар? Ә? Патша китмәс өчен, какой патша монда? Хәзрәтләрне куйганда куеп булмый, алганда алып булмый. Мин үзем күпме шулай бергә дучар булдым. Беренче авыл буйлап мулла эзлибез. Әйдә инде мулла бул, әйдә мулла инде бул дип. Бер биш елдан яшь мулла кайта авылга. Укыган, гыйлемле. Хәзрәткә әйтәбез инде, хәзрәт, Алланың рәхмәте яусын. Син шундый авыр вакытларда хәзрәт булып тордың. Рәхмәт. Менә хәзер дә син хөрмәтле хәзрәт. Әйдә мәетләрне куясың. Никахларны да бирәбез сиңа. Ну, менә яшь хәзрәт кайтты бит инде, аңа урнашырга кирәк хәзер. Гаиләсе бар. Ул инде балалар укытсын, нитсен. Юк, хәзрәткә баш бирәсе килми олы хәзрәтнең. Шуңа күрә ул бит инде, менә ул табигать бит инде. Шуңа күрә мин гел әйтәм, мулла кеше ул шундый, аны куйганда куеп булмый, бир, алганда алып булмый. Әйе. Шуңа күрә, юк ди, минем кебек, мин инде бүген үк китерим ди ул. Но сез миңа ди, миннән лаеклырак кеше табыгыз ди, ә аннан лаеклырак кеше юк. Шулай бит инде. Шуңа күрә ул безнең теге мине хәзрәтләр сүгерләр инде, авыл хәзрәтләре карыйдыр. Ул инде безнең из, извечный проблема инде ул. Ләкин ул бар, беркая китеп булмый. Шуның кебек монда да нәрсә? Монда оҗмах, авыл хәзрәтлеге ул оҗмах дип әйтмәс идем гел. Бәлешләр эләксә дә әзрәк. Анда 30 градуста мәет тә куярга кирәк. Үз туганы чыгып китә, э, үксеп кенә түгел, уксып та. Әйе, кайбер исләргә куялар. Шуңа күрә монда монда сүз бара җәннәт турында. Кеше кеше уйлап карагыз, җәннәттә булды, җәннәтнең һавасын сулады, җәннәтнең туфрагында йөрде, җәннәтнең суын эчте, җәннәтнең җимешен ашады да, һә нәрсә эшләргә? Ха бит моны кулдан чыкындырмаска. Шуңа күрә нәрсә диде? Мин сиңа мәңгелек э, җимешне ашатам диде. Әйдә диде. Менә шуның белән Адәм алданды, алданды. Һәм нәрсә? Ик фәәкәлә ди. Ягъни э, ни белән әйтә? Э, мәт белән әйтә, ягъни икесе дә ашадылар ди. Икесе дә ашадылар ди. Минһа ди. Ул агачтан ди, фәбәдәт ләһүмә сәүәтүһүмә ди. Һәм шул шундук аларның гаурәт җирләре ачылды ди. Ягъни алга аңа кадәр күренми иде, гаурәт җирләре ачылды ди. Һәм алар шуны җәннәт яфраклары белән капладылар ди. Менә шулай иттереп Адәм Раббысына каршы чыкты ди. Каршы чыкты ди һәм адашты ди, адашты ди. Һәм инде Аллаһ Тәгалә аларны чыгарды җәннәттән. Шулай бит инде. Э, менә бу күрсәтә нәрсәне? Иң беренче э, җәннәт туфракларын таптап йөргән, аның суларын эчкән ул Адәм белән Хава булды. Шулай бит. Э, хәдисләргә кайтсак, Адәм белән Хава турында инде хәдисләргә кайтып тормыйбыз, алга таба киттек, чөнки аятлар җитә, шулай бит. Хәдисләргә карасак, сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям үзе исән вакытта иҗмахны күрде. Шулай бит? Күрде, берничә тапкыр күрде, без аларны хәтта хәдисләрен китердек, ничек җимешләрен күрде, җиләкләрен күрде. Шулай бит. Шуларның берсе Имам Бухари риваятендә килә Имран Имран ибн Хусейн тапшыра. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте ди, мин ди җәннәт җәннәткә карадым ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә аңа җәннәткә карарга мөмкинлек биргән һәм җәннәтнең күпчелек әһелләрен фәкыйрьләрне күрдем ди. Ягъни фәкыйрь мөселманнар, ягъни дөньяда алар авырлыкта яшәгәннәр, мохтаҗлыкта яшәгәннәр. Чөнки төрле заманалар булды. Бүген, мәсәлән, э, безнең арабызда фәкыйрьләр күренсә, без ничектер аларны түбәнсетеп карыйбыз, кимсетеп карыйбыз. Кемдер әйтә, болар үзләре анда ялкау булгандыр, болар эшләмәгәндер, анда эчеп йөргәндер дип әйтәләр. Хотя бүген дә төрле кешеләр бар. Төрле кешеләр бар. Бөтен кеше дә ялкаулык сәбәпле генә түгел. Тормышта нәрсәдер булган, э, ниндидер фаҗига булган, ниндидер хәсрәт төшкән, нәрсәдер кемдер аны алдаган, квартирасын алып киткән, андыйлар да күп. Но элек инде бигрәк тә фәкыйрьләр күп булган. Һәм фәкыйрьләр арасында, әлбәттә, үзләренең ихласлыгын, үзләренең Аллаһка булган тәкъвалыгын саклаучылар күп булган. Шуңа күрә э, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, э, күпчелек җәннәт әһелләренең күпчелеге фәкыйрьләр иде ди. Соңыннан мин утка карадым ди җәһәннәмгә, аның күпчелек әһелләрен кемнәрне күрдем ди? Ә? Хатын-кызларны күрдем ди. Беләсез инде, нигә әйтмисез? Әйе. Ләкин бу хадис инде шундый, анда беренчедән сәбәбе килә, ни өчен? Шулай бит инде. Көферлекләре сәбәпле ди. Ягъни яхшылыкка көферлек кылалар ди, тиз оныталар. Ә икенчесе инде бар, ансын да әйтергә кирәк. Ә оҗмахта кемнәр күбрәк, ирләрме, хатыннармы? Ә? Оҗмахта да хатын-кызлар күбрәк. Күпкә күбрәк. Чөнки хатын-кызлар алар үзләре алар үзләре күп. Шуңа күрә җәннәттә дә күбрәк хатын-кызлар, җәһәннәмдә дә күбрәк инде. Ирләр җәннәттә дә әзрәк булып чыга, э, җәһәннәмдә дә. Э, шулай ук Кыямәт көненә кадәр, кыямәт җиткәнче җәннәткә керүчеләр Аллаһ юлында шаһит китүчеләр. Ягъни үзләренең гомерләрен корбан итүчеләр. Шаһитләрчә һәлак булучылар дип әйтәбез инде, димме? Сахих Муслимда килә, Масрук тапшыра, без ди Абдулла ибн Мәсгуд янына килеп ди, ә Абдулла ибн Мәсгуд, Абдулла ибн Габбас, болар инде шундый э, Коръәнне иң яхшы белгән, тәфсирне, һәрбер аятның мәгънәсен, тәфсирен иңү сәбәпләрен белгән иң зур галимнәр. Абдулла ибн Мәсгуд, Абдулла ибн Габбаслар инде. Без ди Абдулла ибн Габбас янына килеп, Абдулла ибн Габбас инде ул сөекле пәйгамбәребезнең кеме була? Туганнан туган индеме? Ничек була? Әтиләре бер туган. Абдулла ибн Габбасның Габбас әтисе, пәйгамбәребезнең әтисе Габдулла белән бер туган булган. Шуңа күрә Габбас ул инде радияллаһу анху пәйгамбәребезнең родной дядя була. Менә шуның улы Абдулла. Шуның янына килеп без ди Аллаһының аяты турында сорадык ди. Нинди аят? Ва ла тахсабанналлазина кутилу фи сабилиллаһи амвата. Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ юлында үтерелгән кешеләрне мәетләр дип әйтмәгез ди. Не говорите, что они умерли. Бәл ахьяун инда раббихим юрзакун ди. Алар тере ди, алар үлмәде, алар тереләр ди, бәлки Раббылары хозурында ризыкланалар ди. Ризыкланалар ди. Андый аятлар тагын бар. Бу нәрсәне аңлата ди? Ничек инде менә беренчедән үлмәгәннәр, алар бит инде үлгән. Шулай бит инде, җаннары чыккан кебек, үтерелгән бит инде алар. Икенчедән, Раббылары ян хозурында ризыкланалар ди. Ничек ул ризыкланалар? Сорадылар. Шуннан соң Абдулла ибн Габбас әйтә, без бу хакта сораган идек ди. Кемнән? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән. Сораган идек ди. Һәм ул әйтте ди: Арвахухум фи җәүфи тайрин худр ди. Аларның җаннары ди, чыга бит инде тәннән үлгәч. Аларның җаннарын керттеләр ди, җәннәттәге яшел кошларның эченә ди. Димәк, тәннәр кайда ята? Кабердә. Ә җаннарны фәрештәләр күчергәннәр Аллаһның әмере белән җәннәттәге кошларның эченә. Яшел кошларның эченә ди, һәм ләһә канадилу муаллакатун бил гарш ди. Һәм аларның ди бар, ничек әйтергә инде, канадил люстра дип әйтик инде, ниме, менә шул люстралар, фонариклар дип әйтикме, гарш буйлап эленеп тора ди. Аллаһның гаршенә эленеп торалар ди. Алар шушы люстраларга килеп куналар ди. Килеп куналар ди. Шушы кошлар ди. Тасраху минәл җәннәти хайсу шаат thumma ta'wi ила тилкәл канадил ди. Алар ди җәннәтнең кай тирәсендә теләсәләр, шунда очалар ди. Димәк, любой җимешләр ашыйлар, сулар эчәләр инде. Һәм шушы канадилләргә нәрсә? Килеп кайтып куналар ди. Һәм Аллаһ ди алар белән сөйләшә ди. Безнеңчә әйткәндә инде Аллаһ аларны көйли, кунак итә. Нәрсә ди? Хәл таштахуна шәйән? Тагын берәр нәрсә теләмисезме ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Менә ул бит инде кунагың килгәч, ашатасың, сыйлыйсың да, нәрсә дисең? Тагын берәр нәрсә кирәкмиме дисең? Ашагыз, ашагыз. Әйе, чәй кирәкмиме, тагын берәр нәрсә куймыйммы өстәлгә дисең, шулай бит инде. Шуның кебек Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Сезгә тагын берәр нәрсә кирәкмиме ди? Сезгә берәр нәрсә теләмисезме ди? Шуннан соң алар әйтәләр: "Әйю шәйин наштаһи ва нахну насраху минәл җәннәти хайсу ши'на" ди. Я Раббыбыз ди, без ди оҗмахның кай тирәсендә телибез, шунда очабыз ди. Оҗмахның нигъмәтләрен файдаланабыз ди. Моннан соң тагын нәрсә телик инде ди. Моннан соң тагын берәр нәрсә теләп булырмы инде ди. Бүтән теләк юк бездә ди. Була да алмый. Фәфәәлә зәлика бихим сәләсә мәррат. Һәм Аллаһ Тәгалә өч мәртәбә сорар ди шулардан. Ягъни бер тапкыр сорады, тегеләр әйтәләр, бу кадәр нигъмәттән соң тагын нәрсә сорыйк инде? Боларның башларына килми, нәрсә сорап була тагын? Аллаһ Тәгалә өченче мәртәбә сораганнан соң, болар нәрсә аңлый? Берәр нәрсә теләргә кирәк икән дип аңлый. Чөнки Аллаһ болардан һаман нәрсә сораячак. Берәр нәрсә теләргә кирәк икән ди. Шуннан соң болар нәрсә телиләр? И Раббым, Кайтар безне кире дөньяга, яңадан синең юлыңда җаннарыбызны бирер идек, диләр. Ягъни бу дәрәҗәгә тагын бер ирешер идек, диләр. Кайтар безне, тәннәребезне җанна кайтар дип әйтә. Чөнки аңлыйлар, бүтән Аллаһ барыбер сораячак алардан. Барыбер соратачак нәрсәдер. Менә шулай дип әйтәләр. Менә шуңа күрә бу хәдис тә дәлил нәрсәгә? Кыямәт көненә кадәр үк инде шаһитләрнең җаннары алар җәннәт бакчаларында инде җәннәт ризыклары белән ризыкланалар. Шулай ук бу хакта тагын хәдис адәм баласы кыямәт көненә кадәр без инде тактага сызып быел булмаса да инде күрсәткән идек, нинди баскычлар аша үтә, тормыш баскычлары кешенең. Шулай бит инде. Иң беренче ней, ана карыны дидек бит инде, ана карыныннан соң бит инде период сотворениедан соң чыгабыз дөньяга. Шулай бит, тегендә 8-9 ай буе, монда 60-71 мең ел. Кемдер 60 сәгать, 6 сәгать, 6 минут булырга мөмкин. Кемдер килеп тә тормый, китеп барырга мөмкин, шулаймы? Әйе, аннары соң бит инде кабер дидек, аннан соң кыямәт, кыямәттән соң җәннәт, җәһәннәм. Димәк, хәзер кешеләр, вафат булган кешеләр, алар кая? Барзахта. Алар барзахи тормышта, кабердә инде, шулай бит? Ул кабер э, теге кем әйтмешли, более-менее безнең өчен гыйлем теле белән әйткәндә инде барзахи тормыш дип атала инде, шулай бит? Барзахи. Менә барзахи тормышта ук кемдер э, кабердә үк нигъмәттә яши, кемдер хәсрәттә. Шулаймы? Шуңа күрә бар шундый сүз, аны кайберләре хәдис дип әйтә, ләкин ул э, хәдис дәрәҗәсенә үк җитми дип әйтә аны күп галимнәр. Э, кабер яки оҗмах бакчасының бер бакчасы, яки тәмуг чокырының бер чокыры ди. Пәйгамбәрбез әйткәнме, юкмы? Без аңа шикләнәбез бу сүзгә, ләкин галимнәр моның мәгънәсе дөрес диләр. Шуңа күрә э, бу дөньядан кабергә киткән кеше үзенең кыямәттән соң кайтасы урынын көн саен күрә. Иртә һәм кич. Зав, на завтрак, на ужин. Күрә. Сахих Муслимда килә. Абдулла ибн Умар, э, Гомар ибн Хаттабның улы Габдулла була инде, тапшыра. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте ди, әгәр дә сезнең арагыздан берегез, ә кайчан сезнең арагыздан берегез үлә ди, Аны кая салалар? Кабергә. Ул кабердә яши. Шулай бит инде. Иртәсен һәм кичен ди, аның кайтасы урынын күрсәтәләр ди. Менә ул кабердә ята, менә аның кабере ачыла. Кемдер күрә оҗмахын, кемдер күрә тәмугын. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм дәвам итә. Әгәр ул Җәннәт әһелләреннән булса ди, димәк бу тәкъва булган, иманлы булган, хәерле кеше булган, ул җәннәт әһеле булган урынны күрәчәк ди. Ягъни җәннәттәге урынын күрәчәк ди. Әгәр дә ул җәһәннәм әһеле булса ди, ул үзенең җәһәннәмдәге урынын күрәчәк ди. Һәм аларга нәрсә дип әйтәчәкләр? Менә кыямәт көненнән соң Аллаһ сине кайтарасы урының дип әйтәчәк ди. Һәм э, мондый хәдисләрне инде без сезнең белән э, кабер кабернең газаплары һәм нигъмәтләре дигән тема булган иде. Анда китергән идек. Анда хәтта озынрак хәдисләр дә бар, хәтерләсәгез. Бу китапта түгел инде, узган китапта. Хәтта э, шушы каберендә җәннәттәге урынын күргән кеше нәрсә дип дога кылачак? Раббым тизрәк кыямәт җитсен, тизрәк дөнья бетсен. Аңа кирәкми анда кемнеңдер яшәве, кемдер әле аның анда оныклары ис алып бетермәгән икән әле һаман. Бер оныгы ЕГЭ биреп йөри мескен, икенчесе институтта госэкзамен биреп йөри, әле эшкә дә урнашмаган, берсе өйләнәм дип хыялланып йөри, берсе кияүгә чыгам дип, аңа берсе дә кирәкми. Все бетте, ул китте тегендә. Ул хәр андагы мәшәкатьләр белән яши. Анда берсе дә теге уйлый күрмәгез, анда берсе дә уйлап ятмый инде, минем балаларым анда ашыйлар микән инде, нәрсә ашыйлар микән, нәрсә кияләр микән дип, әйе. Анда үз кайгылары. Анда үз кайгылары, бөтенесенең. Беркем дә уйлап ятмый анда монда нәрсә микән дип. Шуңа күрә анда үз кайгылары. Һәм э, нәрсә э, э, җәннәттәге урынын күргәч, нәрсә дип әйтә? Я Раббым, тизрәк дөнья бетсен ди, шунда кайтасым килә ди. Ә җәһәннәмдәге урынын күреп ятучы нәрсә ди? Кыямәт кенә җитмәсә иде ди. Ни өчен? Чөнки ул белә. Хәзер аңа газап кабердә, ә кыямәттән соң тагын да зур газаплар булачак. Менә бу инде дөньялыкта җәннәтне, ягъни э, кыямәт көненә кадәр җәннәтне күрүчеләр бармы дигән сорауга җавап. Алга таба киттек. Җәннәтнең мәңге булуы. Бу безнең инде тема. Җәннәтнең мәңге булуы. Әлбәттә, әһле сунна вәл җәмага галимнәр әйтә, гакыйда галимнәре, җәннәт мәңгелек йорт ди. Җәннәт ди, ул мәңгелек ди. Җәннәт бер кайчан да булуыннан, яшәвеннән туктамаячак ди. Һәм кемнәр Аллаһның рәхмәте белән җәннәткә керә, алар анда мәңге яшәячәк ди. Беркайчан да аларны, җәннәткә кергән кешеләрне, булды, сезнең вакытыгыз бетте дип җәннәттән чыгармаячаклар. Һәм беркайчан да җәннәт әһелләре үлмәячәкләр. Аңа дәлил китердек. Сарык турында исегездәме? Әйе. Үлем дигән мәхлукны, үлем мәхлук бит инде ул. Аны Аллаһ Тәгалә җисемләштерәчәк, физик, аңа тән бирәчәк, тело, физическое тело, сарык рәвешендә һәм аның үзен суячаклар. Кәһф сүрәсе Аллаһ Тәгалә әйтә, Иннәлләзина аману ва амилус салихати, кемнәр Аллаһ Тәгаләгә иман китерделәр һәм изге гамәлләр кылдылар, канат ләһум җәннәтул фирдәүси нузула. Аларның ди кайтасы урыннары Фирдәүс җәннәтләре булыр ди. Фирдәүс исемле җәннәт булыр ди. Халидина фиһа. Алар анда кайткач мәңге калырлар ди. Ла ябгуна анха хайвала. Һәм алар ди башка үзгәрешләр теләмәсләр ди. Ягъни безнең бит инде дөньялыкта, мәсәлән, кемдер вакытлыча машина алып тора, Кемдер вакытлыча яшәп тору өчен квартира снимать итә, алып тора, яхшырагын алырмын соңыннан дип, шулай бит? Һәм ул өметләнә нәрсәгә? Гел болай булмас әле, яхшырак булыр ди. Оҗмахта Фирдәүс җәннәтенә кергәннән соң кешеләрнең инде бүтән теләкләре булмаячак. Нәрсәнедер үзгәртү, нәрсәнедер яхшырту, чөнки бу инде оҗмах. Э, һәм җәһәннәм мәңгелек дигән темада без инде сезнең белән хәдисләр китергән идек. Шулай бит? Китергән идек һәм шуларның берсе э, үлем сарык рәвешендә алып китереләчәк җәннәт белән җәһәннәм арасында. Һәм җыячаклар җәннәт әһелләрен, Бөтенесе карап торачак, җыячаклар теге якта җәһәннәм әһелләрен. Һәм бөтенесе карап торачак. Һәм бу сарык чыгачак, хәтта кайбер җирдә мин теге хәдисләрдә хәтерләйм, анда килә аклы-каралы дип. Хәтта кайберләр әйтәләр, э, җәһәннәм ягындагысы кара булыр дип, бу яктагысы ак дип инде Аллаһу алем. Ләкин аклы-каралы э, сарык дигән әйбер бар. Әйе, аны суячаклар да һәм әйтәчәкләр, я әһлел җәннә, бөтенесе таный. Хәдисне исегезгә төшерегез, әйме? Җәннәт әһелләрен әйтәчәкләр. Таныйсызмы моны кем? Бу бу нәрсә? Бу үлем дип әйтәчәкләр. Җәһәннәм әһелләре дә беләчәк. Шуны суйганнан соң фәрештәләр әйтәчәк җәннәт әһелләренә: "Әй җәннәт әһелләре, хулуд! Булды бетте, мәңге каласыз. Фәлә мәүт, беркайчан да үлмисез." Җәһәннәм әһелләренә әйтәләр: "Я әһленнар, хулуд, әй ут әһелләре, мәңгелек, беркайчан да үлмәячәксез" дип. Менә бу да күрсәтә нәрсәне? Җәннәт мәңгелек, вакытлыча түгел. Һәм җәннәтнең табигате дә Аллаһ Тәгалә аны мәңгелек итеп яратты. Шуңа күрә җәннәткә керүчеләр дә нәрсәне алсалар да мәңгелеккә алалар. Мәңгелеккә булды. Аның ул мәңгелек бакчалары, мәңгелек йортлары, гаиләсе мәңгелек. Бу дөньяда гаилә дә мәңге булмаска мөмкин. Шулай бит инде. Бу дөньяда бер дә мәңге түгел. Мәсәлән, яшьлек мәңгелекме? Юк. Матурлык мәңгелекме? Юк. Сәламәтлек мәңгелекме? Юк. Байлык э, бер айлык. Шулаймы? Дәрәҗә бүген бар, иртәгә юк. Шуңа күрә бу дөньяда, әгәр дә ахирәтне дөнья белән чагыштырсак, бу дөньядагы нигъмәтләр берсе дә мәңге түгел. Бүген бар, иртәгә юк. Һәм Аллаһ Тәгалә аны махсус безгә киметә, күбәйтә, бетерә, ала, кадерен белсен өчен һәм дөньяга табынмас өчен. Ничто не вечно в мирской жизни. Шулаймы? Ләкин җәннәттә бөтен әйбер мәңге. Шуңа күрә безнең шундый тема булачак. Җәннәт өйләре. Җәннәт өйләре дигән аерым тема. Җәннәттә нинди өйләрдә кешеләр яши. Шуларның берсендә хәдис килә, ләкин бында хәдиснең ахыры гына нәрсә дип әйтелгән? Абу Хурайра радияллаһу анху тапшыра, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Ман ядхулул җәннәтә ян'аму ва ла яб'ас." Кем җәннәткә керсә ди, ул булыр нигъмәттә ди. Ягъни все, блаженство. Булды, ул нигъмәттә булачак ди. Фәлә яб'ас һәм бер кайчан да мохтаҗлыкның нәрсә икәнен белмәс ди. Ягъни бер кайчан да җәннәттә кемгәдер нәрсәдер җитми, кемгәдер нәрсәдер күбрәк кирәк булды. Ул андый әйбер булмаячак. Җәннәттә бөтен әйбер нәрсә җитәчәк. Шуңа күрә ул нигъмәттә булачак, сый-хөрмәттә булачак, бер нәрсәгә дә хаҗәте булмаячак аның. Мәсәлән, бу дөньяда барыбер бөтен дөньяңа көйләсәң дә, нәрсәдер барыбер, а? Нәрсәдер җитми. Менә акчаларыңны да җыеп бетердең, баеп та беттең, сәламәтлек бетте. Шулаймы? Менә эше дә бетте, ни дә бетте, ир үлеп китте. Казалось бы, вот булды. Әйме, яки баласы үлде, нәрсәдер булды. Шуңа күрә дөньяда алай була алмый, ә җәннәттә бөтен әйбер җитәчәк. Ла табла thiyабаху ди. Thiyабуху. Кигән киеме искермәс ди. Тузмас ди. Ну теге миллион ел бер кием белән йөрмәссез, борчылмагыз. Кием һәрвакыт алышынып торачак. Теге рекламадагы ни кебек. Щит рек. Вала яфна шәбәбуху ди. Һәм яшьлеге үтеп китмәс ди беркайчан да. Яшьлеге беркайчан да үтеп китмәс ди. Ягъни кеше анда картаймый. Кешенең матурлыгы бетми, байлыгы кимеми, саулыгы бетми. Менә шуңа күрә бу җәннәт инде. Бу да күрсәтә нәрсәне? Дәлил. Җәннәттә бөтен әйбер мәңгелек. Шулай ук тагын бер э, хәдис. Субханалла, э, бу инде э, җәннәт әһелләренә булган мөрәҗәгать, Аллаһы Тәгаләнең мөрәҗәгате җәннәт әһелләренә. Алар анда кергәч, Аллаһ Тәгаләнең мөрәҗәгате нинди? Инна лакум ан тасихху фала тасқаму абада ди. Сез ди, хәзер җәннәткә кергән кешеләр мәңгелек саулыкта булачаксыз ди. Бер кашан арагыздан берегез дә авырмаячак ди. Ягъни җәннәттә врачлар кирәкми. Җәннәт хәзрәтләр дә кирәкми. Әйе. Анда анда профессияләр кирәкми. Анда бар профессия әнә ризык ташучылар бар, вилданум мухалладун, шулай бит инде, әйе. Һәм башкалар. Ләкин анда авыру булмый. Шуңа күрә больницалар, ниләр, саулыгың нәрсәдер авырта, теге тешең андый әйбер булмый. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә ди? Сез ди җәннәттә һәрвакыт саулыкта булырсыз, бер кайчан да авырмассыз ди. Ва инна лакум ан тахьяу фала тамуту абада. Сез ди мәңге тере булачаксыз, бер кайчан да үлмәячәксез ди. Все, мәңге вы будете жить вечно и никогда не умрете ди. Фала тамуту абада. Ва инна лакум ан ташиббу фала тәһраму әбәдә. Һәм сез ди, анда һәрам ул инде дряхлость, картлык. Сез ди анда шәбәп, ягъни яшь булырсыз ди һәрвакыт, бер кайчан да картаймассыз ди. Чөнки әби, әни, оныкчык Бөтенесе бер яшьтә булачак. Бабуля, кил монда. Аның әбисе, бабулясы бер яшьтә була. Внучкасы, бөтенесе бер яшьтә. Менә иң э, кайсы кешенең иң яхшы яше шундый яшьтә булачак. 70-тә точно булмый инде. Әйе. Шуңа күрә бөтенесе яшь, анда 33 яшь буламы, ничә яшьме? Менә шуңа күрә нәрсә? Э, бөтенесе бер яшьтә була. Бөтенесе бер яшьтә. Анда балалар дигән әйбер, ниләр, кая әле минем анда балаларым, ягъни алар синең яшьтә була. Син дә алар яшендә буласың. Чөнки шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә бер э, әби килде бит, дога кыл әле, мин җәннәткә керергә дип. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм, әбиләр бары керми җәннәткә диде. Ул елап чыгып китте. Абу Бәкргә әйтте, бар ди, әйт, әбиләр җәннәткә э, әби булып керми ди. Ә кызлар булып керә. Аларны инде нәрсә? Эретеп яңадан нитәчәкләр инде, ясаячаклар. Һәм нәрсә ди? Э, ягъни сез анда мәңге яшь булырсыз, бер кайчан да картаймассыз ди. Ва инна лакум ан тан'аму фала табтаису Әбәдә ди. Сез анда ди мәңге нидә нигъмәттә булырсыз ди һәм бер кайчан да кайгы, борчу, өметсезлек андый әйбер белмәссез ди. Ягъни хәсрәтләнү, анда нәрсә булды, ник, андый андый хис булмаячак. Хәтта без әйттек бит, дөньялыкта бер-берсен кимсеткән булсалар, оҗмахка керер алдыннан бөтен вопросларны хәл итәчәкләр. Ни өчен? Чөнки җәннәттә тегене күргәч, карале, син бит минем әйберемне син урлаган идең бит вакытта, машинамны син бәреп качкан идең, минем гомеремне син ваткан идең дип кемдер ирен күрә, хатынын күрә. Андый шундый хис тә тумас өчен бөтен үпкәләрне, ниләрне алдан бетерәсең. Чөнки җәннәттә андый әйбер булырга тиеш түгел. Хәсрәтләнү, уфтану, ару, хәлсезләнү, картаю, Авырту, сызлану, бер нәрсә булмаячак андый. Һәм э, фәзалика каулуху азза ва җәл һәм бу ди Аллаһы Тәгаләнең сүзе ди. Ва нуду ан тилкумул җанна уристумуха бима кунтум тагмалун ди. Һәм аларга әйтеләчәк ди, җәннәткә кергәч, менә ул җәннәт, сез ди бу җәннәтне алдыгыз э, мирас итеп, мирас итеп кылган изгелекләрегез өчен ди. Әл-Әгъраф сүрәсе 43 нче аять инде. Менә бу аятлар, хәдисләр безгә күрсәтә нәрсәне? Оҗмах мәңгелек. Әһле сунна вәл җәмәга галимнәре җәннәтне мәңгелек, җәһәннәмне дә мәңгелек дип әйтә. Ләкин җәһәннәм дә инде аермалы буларак нәрсә? Кемнәрдер анда мәңге түгел. Шулай бит? Ә җәннәттә кергән бөтенесе мәңге. Но монда дагын бар инде, кем әйтмешли, өммәттә мөгез чыгаручылар булды. Шуңа күрә әһле сөннәт юлыннан тайпылган мугтазиләләр, без алар турында бераз гына сөйләшкән идек инде. Аннары соң булды инде тайпылган Җәһм, Җәһм ибн Сафуан дигән кеше. Алар инде җәһәннәмне дә Э, вакытлыча дигән кебек, җәннәтне дә алар вакытлыча дип әйттеләр. Әйе. Ләкин аларга кадәр бер сахаба, бер табигыйн андый сүз әйтмәде. Андый сүз әйтмәде. Зур галимнәр берсе дә андый фикерне әйтмәде. Э, бар мугтазиләләр арасында да шундыйлар, мәсәлән, көннәрдән бер көнне җәннәт, җәһәннәм туктый диделәр. Хәрәкәт туктый да, кешеләр ятып кына торачак, ди. Бу дөрес түгел инде. Мондый нәрсәгә э, дәлил юк, бу ялгыш э, әйтү һәм э, бу саташу инде, саташу. Шуңа күрә җәннәттә мәңгелек, җәһәннәмдә икесе дә мәңгелек. Ярар, иншалла алга таба без инде кереп китәбез җәннәтне сурәтләүгә, тасвирлау, ягъни җәннәтнең ул нинди Анда нәрсәләр бар, аның ишекләре, капкалары нинди, аның баскычлары нинди. Ләкин әле җәһәннәмнән соң, шулаймы? Әйе. Ярый, субханакаллаһумма бихамдик, шаду ла илаһа илля астагфирука ва атубу илейк.